Галиаскер Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында премьерлар белән бер рәттән бер артлы юбилей кичәләре уздырылып кына тора. Әле күптән түгел Камаллылар зурлап Илдар Хайруллинның 70 яшьлек гомер бәйрәмен уздырган булсалар, чиратта Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Камал театрының әйдәп баручы артисты Радик Бариевның 50 яшьлек юбилей кичәсен уздырырга әзерләнәләр. Юбилярыбыз бүген студиябыз кунагы. Радик әфәнде, исәннәрмесез? Ничек хәл-әхвәлләрегез? Хәлләр әйбәт, менә юбилейга әзерләнәбез. Без әзер дип тә әйтеп була. Әйе, шунысын искәртеп әйтик, сезнең бит инде паспорт буенча язылган туган көнегез 30 июньдә ук узып китте. Тик инде театр җәйге ялда булу сәбәпле юбилей кичәсе ноябрьгә күчерелде. Һәм дә шул нисбәттән төп сорау, әзерлек ни дәрәҗәдә бара? Мин мәсәлән үзем 100% хәзер, менә хәзер әйдәгез, менә хәзер спектакль уйныйбызмы, юбилей оештырабыз дип мин әзер. Минем дусларым әзер, театр әзер. Без хәзер бар тамашачыны көтәбез. Килсеннәр генә инде. Бу хәзер авыр заманнарда шундый бер кичә оештырасы килә, юбилей кичәсе. Мин бөтен кешене чакырам, килегез. Күреп торам, сез бүген безгә буш кул белән килмәгәнсез. Бәйрәм булгач бүләк бирү дә каралган. Бу чакыру 2 урын. Ничек Әйе, менә монда инде сездән сорау көтеп калабыз. Һәм инде кем безгә беренче шушы сорауга җавап бирә, әлбәттә шушы чакыру кәгазен аңа бүләк итәчәкбез. Әйе. Сорау шундый. Ничә кеше хәзер эшли труппада? Минем курсташларым. Менә Фәрит Бишәнтаев, Марсель Сәлимҗанов курсы. Ничә кеше эшли? Һәм кемнәр алар? Сорау катлаулы. Бик катлаулы, чөнки хәзер безнең интернет бар. Кешеләр хәзер. Ләкин тапшыру башында без моңа бераз гына җавап табарбыз дип уйлыйм. Әйе. Димәк, хөрмәтле тамашачылар, сорауны сез инде безнең экранда да күрәсез, һәм инде шулай экранда телефон номеры да күрсәтелгән. Шалтыратып безгә дөрес җавапны бирсәгез, әлбәттә инде Радик Бариевның 13 ноябрьдә узачак юбилей кичәсенә чакыру кәгазе сезнеке булачак. Радик әфәнде, менә кайбер кешеләр 13 санына ничектер шикләнебрәк карый. Белмим, нәрсә белән бәйледер бу, әмма сезнең юбилей кичәгез нәкъ 13 санга туры килгән. Гомумән саннар көченә һәм инде төрледән-төрле урыннарга сез ничек карыйсыз? Мин бик әйбәт карыйм. Мин аларга ышанам дип тә әйтеп була. Әмма ләкин 13 нишләптер минем тормышымда ул Мен әйттеләр, менә әйдә, менә 13 ноябрьдә мен ой, 13 ноябрь кирәк, менә нәкъ шунда кирәк. Димәк, күңел тартты моңа, әйеме бу? Белмим инде, менә 13 ничек кызык булып чыкты. Әле җомга көне. Шуннан соң, мәсәлән, минем фатирым 13 номерлы. Шуңа күрә минем андый нәрсәләр юк. Минем ырымнар бар, шундай менә әйтеп китим инде, мин менә машинада барам, номерлар күп бит. Минем бер шундай бер сан бар, номерны күрсәм, мен әйтәм, аха, зарплата киләме, акча киләме, нәрсәдер шундый менә килә торган, нәрсәдер ниндер матди яктан ниндер кремнәр була дип менә без тигезак барасы. Ул менә шундый бик сирәк чыгып торган номер, ул килеп чыкса, менә ул димәк, барысы да уңышлы була. Әйе, төштә дә менә төшләрдә урыннар бар бит, анда бит инде саннар белән түгел, санга килгәндә менә шундый урыннар бар минем. Спектакльгә менә әзерләнгәндә, бәлки сәхнәгә чыкканда үзегез генә белә торган, бәлки шундый ышану бардыр сезнең. Андыйлар бармы? Юк, минем андый теге. Димәк, Аллага тапшырып? Әйе, Аллага тапшырып, шул матур иттереп, барыбер үзеңне әзерлисең, спектакль икән, үзеңне көн сайын, иртүк торгач, инде үзеңне барыбер әзерлек тотасың. Ничектер көч сакларга кичкә кадәр менә үзеңне барыбер туплыйсың, ниндер формага китерү. Юбилей кичәсенә сез Сөмбел Гафарова иҗат иткән Килмешәк спектаклен сайлагансыз. Белүемчә, ул 2017 елның октябрь ахыры, ноябрь башында беренче тапкыр тамашачыга тәкъдим ителгән булган икән. Менә монда да ниндидер бер бәйләнеш бар. Сезнең бит инде репертуарыгызда шул кадәр күп рольләр. Ни өчен Килмешәкне сайладыгыз? Нәрсә белән бәйле икән бу? Монда аның бик гади гына инде. Беренчедән бу әйбәт спектакль. Мин ул спектакльне үзем бик яратам. Аннан соң без ул спектакльне кече залда уйныйбыз. Кече залда бит инде 160 кешене карый ала. Монда зур залда уйнатасы килә. Чөнки бик күп тамашачылар бар, кече залга җирмиләр. Нәрсәгә инде безне зур зал җитә бит инде безгә. Шуны күрсәтәсе бар.
бәлки менә кем бер качан да кече залда булмаган кешеләр, алар кече залга да йөри башладылар. Дүртенчедән бу бик җайлы, ул сәгатьтә 15 минут бара. Сез менә студент елларыгызда шундый лидер сыйфатына ия булгансыз. Менә әйет, менә моны безгә төркемдәшләрегез әйтте, һәм шушы мизгелләрдә әйдәгез әле дусларыгыз, хәзер инде коллегаларыгызның фикерләрен тыңлап китик. Biz Razik bilen 5 yıl birge institutта okuduk. Ferit abi bilen Marcel abi kursunda indi. Biz barımızda yaşlar, dertliler idik indi, şayanlar idik. Razik ol elik nişik bulsa, meye kalsa hazır da şulay ol big kompaniyski, big şart konularla deyip aytayım mesela indi. Biz anım bilen şol 5 yıl birge okuduk. Hazır bana 25 yıl birge işleybiz. Радик безнең ниндидер безне туплап торучы, ул безгә көч бирүче, ул безнең ниндидер энерджайзер, ул берәр нәрсә уйлап табучы. Шуңа ул укыганда да шундый иде. Ул безне гел селкетеп ала торган кешегә, ул безне укыган вакытта да безне инде өйрәтә иде. Мин хәтерлим, студент вакытында без өстәмә эшләр pedagoglar bizga endi turli etüdlar beradi. Shularni ishlaydik. Mana shunda endi ol o'zini rejissyor etib ko'rsatasi kelaydi. Nechikdir shunday tege biz anglamay turgan terminlar bilan сөйләшәйdi. Men endi avvaldan kelgan malay narsaga anglatырга tilaykan deb big'izaq uning etüdlarini anglamoqchi integaydim. Shundan so'ng endi tura bara Pantami bilen onun şөгыльләнгән осталыгы да безгә шушы ничек дип әйтергә инде сәхнә хәрәкәтләре буенча да, сәхнә теле буенча да, актерлык осталыгы буенча да зур плюс булды. Аның үзенә дә һәм ул безгә дә шушы пантомима сәләтләрен бирергә тырышты. Әлеге сыйфат сезгә режиссер булырга да нык ярдәм иткәндер, шулай бит. Менә без беләбез, Камал театрында уйнала торган Сөясеңме, сөймисеңме, Көчтүкле уен, аннан соң инде Ут күршеләр спектакльләрендә сез режиссер. Төрле жанрларга мөрәҗәгать итәсез, араларында моңсу комедия да бар, әлбәттә инде комедия һәм инде театраль феерия да. Тик шулай да менә кайсы жанр сезгә якынрак? Бу катлаулы сорау булды. Бу бик катлаулы сорау. Бу инде пьесадан тора, вакыттан тора, режиссерның хәрәкәтеннән тора. Ничек ул режиссер, ул барыбер режиссер кеше. Мин үзем режиссер кеше түгел, мин артист. Ул шулай менә чираклыгыла эш спектакль куйды, миңа шул җитте, рәхмәт. Телевидениенең алтын фондында сез уйнаган бихисап спектакльләр саклана. Аларны инде без тапшыруга әзерләнгәндә барысына карап чыктык, рәхәтләнеп көлештек. Һәм инде бигрәк тә менә Наилә Погоряева белән башкарган спектакльләр, менә алар шулкадәр гармония белән уйнала. Әйдәгез әле менә шушы урында Наилә апаның сезнең турында әйткән фикерләрен тыңлап китик. Ул сәхнәдә уйнау белән бергә фикер йөртә белә. Менә шулар бергә тәңгәл килә һәм аны сәхнәдән аны карау бик күңелле. Мин аны үзен бик яратам. Безнең аның белән ниндидер уртак фикерләр, уртак ниндидер мөнәсәбәтләр театрга карата, артистларга карата без аның белән бик еш серләшәбез, сөйләшәбез. Мин ничектер менә театрга бер ян биреп тора кебек менә ул Радик Бареев. Узган ел Татарстанда беренче тапкыр татар телендә ситуацион комедия төшерелде. Телевидение киңлекләрендә чыкты ул һәм сез анда үзегезне режиссер, кинорежиссер буларак таныттыгыз. Менә бу тәҗрибәдә үзегез өчен нәрсә ачтыгыз? Беренче чиратта мин бу тәҗрибәдә минем өчен бик кызык иде ул. Бу миңа тәкъдим шәтләр, әйдә син театрда комедиялар эшләдең, үзең комедияларда бик әйбәт уйныйсың дип инде имеш. Әйдә монда булыш, безгә кирәк. Анда мин баш режиссер түгел идем, мин барыбер минем вазифам инде артистлар белән эшләү. Иң беренче мин үземчә сорап, без менә монда үзебездә Казанда ситком эшли алабызмы?
менә татар телендә матур иттереп безне менә драматургларны җыеп, сценаристларны җыеп, менә алар туплап, режиссер командасын җыеп, менә без аны эшли алабызмы? Акча булса, аны эшләп була. Эшләп була, чөнки ул барыбер эш әйбердән тора. Артистлар, сценарий, режиссер. Мен аларны беренче белә куярмын. Сценарий булса, менә сценарий шәп, кызык уйнарлык сценарий булса, артистлар да табылыр, режиссер да табылыр. Менә монда кирәк инде матди киремнәр кирәк, чөнки ул ситком, ул көн сайын чыгарга тиеш, ул бик күп сериялар булырга тиеш. Исеме дә бик кызык, аның «Рәхәт яшибез» дип атала. Менә Радик әфәнде, сез гомер баскычыгызның 50нче катына мендегез. Бүгенге көндә Радик әфәнде рәхәт яши дип әйтеп буламы? Була. Аллага шөкер. Мен үзем тыңгысыз, миңа гел менә нәрсәдер җитми шикелле. Минем курсташларым да, менә Фәртиф Качта гел директорыбыз да бөтен кеше минем хәләл җифетемдә гел сүгә. Нәрсә син гел менә теге бар бит ярты стакан теге урысча теге теге ярты стакан су салсаң, синең өчен ул гел теге ярты стакан буш шикелле. Ул бит шулай гел менә миңа нәрсәдер җитми, бәлки шул нәрсә минең гел нәрсәгәдер алга барырга итерәдер, мине алта төртә нәрсәдер. Менә бар бит инде. Бөтен нәрсәң бар, машинаң бар, менә матди яктан да карасаң бөтен нәрсә бар. Менә киенгән теге ач түгел ди. Бар бер нәрсәдер җитми шикелле. Радик әфәнде, тапшыруыбызның иҗат төркеме исеменнән сезне инде чын күңелдән юбилейгыз белән котлыйбыз. Алга таба да менә шундый күңелле, рәхәт очрашулар насыйп булсын. Рәхмәт, сау булыгыз.